Бер ел көттек. Кичә айларның солтаны булган изге Рамазан ае башланды. Кояш чыкканчы ике сәгать алдан сәхәр ашап һәм Аллаһы Тәгаләнең ризалыгы өчен ниятләп, нурлатлылар да рәхмәт һәм сынау аена аяк басты. Аллаһның рәхмәте белән менә Рамазан аена килеп кердек. Барчабыз да исән-сау, тынычлык белән, шатлык белән Рамазан айларында фарыз уразаларыбызны тотарга барчабызга насыйп әйләсен иде. Инде һиҗринең икенче елында пәйгамбәребезнең Догасын кабул итеп, Аллаһ Субхана Тәгалә үзенең Бәкара сүрәсенең 183 нче аятен иңдерде. Ул аяттә Аллаһ Субхана Тәгалә болай ди: Бисмиллахи рахмани рахим. Я әйюхәлләзина аману кутибә галәйкумус сияму кама кутибә галәлләзина мин кабликум ләгаләкум таттакун ди. Ягъни мин сезгә ди фарыз уразалар ди, җибәр фарыз уразаны ди игълан иттем ди, элеккеге сезгә кадәр килеп килгән кабиләләргә биргән шикелле үк шундый фарыз уразаларны җиткердем ди. Аларны тотып ди, үзегезне гөнаһлардан ди, бәлаләрдән коткарырга коткарырсыз ди. Рамазан аен кеше ашау-эчүдән һәм якынлык кылудан сакланып кына түгел, бәлки бөтен начар гадәтләрдән тыелып үткәрә. Шуңа күрә дә ураза тоткан кеше Рамазан аеннан үзгәреп, тәне генә түгел, бәлки күңеле дә пакьланып, сихәтләнеп чыга, иманы ныгый. Нурлатлылар да шул фикердә. Уразаны инде пенсиягә чыккач тота башладык. Хәзер болай калдырырга тырышмыйбыз инде авырмаган вакытны. Кензен булса да Алла ярдәм бирә. Алла Тәгалә тән уразаның савапларын бирсен инде. Уразага кердек, әлхәмдүлилләһ раббил галәмин. Шушы ураза айларын исән-сау шатлык белән барыбызда да исән-сау тотып чыгарга насыйп итсен бер Аллаһы Тәгалә. Бер Аллаһы Тәгаләгә без ышанабыз. Бер Аллаһ Тәгаләм безнең бер генә, шунарга ышанабыз, шунарга таянабыз Аллаһ Тәгаләбезгә. Ярдәм бирсен бөтен халыгыбызга, илебезгә, көнебезгә тынычлык, сугыш афәтләре күрсәтмәсен, ачлык-ялангачлык күрсәтмәсен. Бәхетсезләргә бәхет, тәүфиксезләргә тәүфик бирсен илаһи. Яшьләргә менә шулай матур гына яшәп, шушы ураза айларын матур гына тотып чыгарга насыйп итсен. Сер түгел, быел ураза тоту җәйнең иң кызу вакытына туры килә. Көн озынлыгы 18 сәгатьтән артып китә. Әмма сораштырулар күрсәткәнчә, ундүрт-унбиш яшьтән ураза тоткан өлкәннәр әллә ни авырлыгын сизми. Киресенчә, Аллаһы Тәгалә ризалыгы өчен кабул булуын тели. Бер дә авыр түгел ул. Менә былтыр да шушындый жарлар иде, әлхәмдүлилләһ, шөкер, тотып чыктык. Унбиш-уналты яшеннән, наверное, тота башлаганмындыр инде. Шулай итеп. Күнелгән инде хәзер, әниләр белән башта сәхәр ашарга дип тора идек. Хәзер инде тотабыз, Аллага шөкер. Ураза аена кертергә яхшы итеп андык ураза ае кергәнгә. Зурларыбыз тота, барыбыз да тотабыз. Алда әниләр бар инде, алар картлар, әбиләр, алар барысы тота, иншалла. Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен шуны өмет итәбез инде. Ураза айлары мөбарәк булсын. Барыбызга да исән-сау тотып чыгарга насыйп итсен. Хәерлесе белән, Раббым, хәерлесе белән. Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу галәйһи вә сәлләм әйткән, кемдә кем дигән шушы Рамазан аен уразасын чын күңеленнән каршы алып, чын күңеленнән уразасын тотып һәм дә шатлан һәм дә беткәннән соң кайгырып, киләсе уразаларны Аллаһыдан теләп, гаетләрдә булса, ул кеше әлбәттә дигән җомахта булыр дигән. Рамазан аена карата мәрхәмәтебез, аны зурлавыбыз, якыннарыбызга, мохтаҗларга, фәкыйрь-зәгыйфьләргә күрсәткән ярдәмебез ул. Кешеләргә һәрвакыт ачык йөз белән мөрәҗәгать итеп, мохтаҗларның, ятимнәрнең күңелләрен шатландырып, туган-тумача, кардәшләребезнең хәлләрен белсәк, шул вакытта, иншаллаһ, безне кайгы-хәсрәтләр читләтеп үтәр, изге теләкләребез кабул булыр. Ә хәзергә исә Рамазан ае кичләрен ямьләндереп, мәчетләр манарасыннан тәравих намазлары ишетелә, йортларда ифтар мәҗлесләре үткәрелә.